Җирдә шундый язмышлар була, кабатланмас. Гыйбрәтле язмышлар, тетрәндергеч язмышлар. Ирексездән шул язмыш иясенә карыйсың да, ничек күтәрә икән бу барсында, дип, гаҗизләнүдән үз җилкәң куырылып төшә. Булган язмышыңа, тормышыңа рәхмәт әйтеп, эчтән генә белер-белмәс догаңны укып куясың. Зәлия кайчандыр әти әнисенең бердән-бер кызлары, карт әнисендә үсте. Әнисен үтергән өчен озак еллар төрмәдә утырып кайткан әтисен ул бик тиз генә үз итә алмады. Шуңа күрә әтисе кызын алырга дип килсә дә, туган өенә кайтмады. Карт әнисе оныгына бирә алган тәрбиясен биреп, Зәлияне тырышчан, акыллы кыз итеп үстерде. Зәлия үз тырышлыгы белән институтка укырга керде. Шунда укыганда таныштылар алар булачак ире Айдар белән. Араларында ялкынлы мөхәббәт уты кабынып, 4нче курста укыганда өйләнештеләр. Айдар хатынын укуларын бетергәч, үз әти-әнисе янына яшәргә авылга алып кайтты. Уңган, ачык йөзле Зәлия кайнанасы кайнатасының күңеленә хуш килде. 1-2 ел алар йортында яшәгәч, бер иске генә йортны сатып алып, шунда аерым яши башладылар. Кара кашлы, кара күзле, гел Айдарга тартым уллары Илгиз туды. Ялның ни икәнен белмәгән Айдар белән Зәлия тырыша торгач кирпичтән магазин салдырып, шунда сәүдә белән кәсеп итә башладылар. Тырышканнары бушка китмәде, мул гына тормышта яши башладылар. Ата-ана назын күрми, ачлы-туклы диярлек ятим үскән Зәлия бик бәхетле иде бу мизгелдә. Биянасы белән биятасы үз ата-анасын алыштырдылар. Ире тырыш, эшчән, менә дигән уллары үсеп килә. Сәүдә эше дә алга бара. Бәхетенә бик сөенде Зәлия. Әллә үз бәхетенә үзе күз сидерде, әллә язмыш юллары шундый бурмалы, ире Айдар хатынына суына башлады. Өстәвенә кибетләрендә сатучы булып яшь, чибәр, чая кыз Гөлсинур эшли башлагач, бөтенләй үзгәрде Айдар Зәлиягә карата. Башта берни сизми күрми йөргән хатын ирен кыз белән тоткач кына йокысыннан уянды. Бик авыр кичерде Зәлия иренең хыянатын. Кайгыруыннан ябыкты, кара көйде. Шулай да гаиләләрен саклап калу өчен күңелендәге нәфрәтен басып, ирен өйдә яхшы каршы алды, әйбәтләп эшкә озатты. Айдарның ата-анасы үгетли торгач, Зәлия үпкә ачуларын күрсәтмәгәч, Айдар белән аралары җылынган да кебек иде. Бер артлы тагын бер кыз, бер малай табып куйды Зәлия. Телшән авыл халкы бу хатын ирен балалар белән тотмакчы була дип күпме авыл шайкасалар да, Зәлия үзенчә көрәште үз бәхете өчен. Аңа бүтәнчә ярамый иде. Бу дөньяда япа-ялгызы калган хатынга кем ярдәм итсен дә, кем ачык йөз күрсәтсен. Байрак абзыйларның акчаларын көрәп алырга яраткан Гөлсинурга яңа хуҗа табылды. Үзеннән әллә ничә яшькә олы, гаиләле, хәлле генә ирдән малай табып, шул бала исәбенә мул гына яши башлады. Йөрәгендә иренең хыянаты салган яра сулкылдап алса да, тормышлары көйләнгән кебек иде. Үзе дә уңган, кешене дә эшләтә белгән Айдар кибетләреннән тыш резина пластик әйберләр ясый торган, зур булмаса да табышлы эш ачып, башы белән шунда чумды. Тик бер киселгән икмәк кире ябышмаган кебек, араларындагы вакытлы бәхет тә тиз эреде. Яшы 40-ны узуына карамастан, гәүдә тәне һаман яшь кызларны сораган Айдар тагын Гөлсинурга башта кагылып-суылып кына, аннан аның янына яшәргә күчеп китте. Үзенең 3 баласын ташлап, кеше баласын үстерә башлады. Үз балалары янына килгәләп йөрсә дә, Зәлиягә аны күрү күрмәүдән артык иде.
Bir ышана башлагач, тагын ышанычын алдылар. Тагын язмыш аңардан мәсхәрәләп көлде. Зәлия олы улын армияга озатып, 2 баласында юаныч тапты. Шулай да ирен аңларга тырышты ул. Кем кирәк аңа? Нигә ире шундый мыскыл итә аны? Зәлия уңган да, тәртипле дә, йөз кыяфәте, гәүдә сыны да килешле генә. Нәрсә бар ул Гөлсинурда, Зәлиядә булмаган? Шул сорауларга җавап таба алмыйча, төннәрен ялгыз үткәрде 40 яшьлек хатын. Ире ташлап киткәч, үзен дөньяда иң бәхетсез санаган хатын чын бәхетсезлекнең ни икәнен белми иде әле. Хәрби хезмәттән яңа гына кайткан уллары Илгиз бик кыйбатлы машина бәрдереп, куркуыннанмы башын элмәккә тыкты. Ата белән ана үз тормышлары белән маугып, улларын коткарып кала алмадылар. Зәлия өчен иң кайгылы көннәр башланды. Ир кайгысы берни түгел икән, бала кайгысына караганда. Шулай да 2 яклап килгән бәлә тезенә нык сукты Зәлиянең. Бу тормышта чынчынлап ялгыз калды Зәлия 2 баласы белән. Айдар балаларына акчалата ярдәм биргәндә бирде, бирмәгәндә юк. Җимерелеп барган йортларын карашмады. Башта киленнәрен бик яраткан биятасы белән биянасы да Зәлиягә кырын карый башладылар. Оныклары Илгизнең асылыну сәбәбен Зәлиядән күрделәр. Зәлиянең үзенең дә элмәккә менәсе килгән чаклары күп булды. Алма кебек улын югалткач, яшәү мәгънәсен тапмады. Кайчандыр бәхет нуры балкыган йортларында тынычлык тапмады. Ничә тапкыр чыгып китәм дип талпынса да, акча юклыгы кулыннан тота килде. Алдагы көнгә өмете өзелде. Канатлары сынды Зәлиянең. Бер көн Зәлияне үзләреннән 3 йорт аша гына яшәгән Фәһимә чакырып алды. Ник чакырганын әйтмәсә дә, бераз күңелем басылмасмы дип кирде аңа Зәлия. Фәһимә үзе генә түгел иде. Ишек алдында шак-шок килгән уртача буйлы, шал керә башлаган чәчле, таныш булмаган ир-егетне күргәч, кире чыгарга ымсынган Зәлияне Фәһимә кулыннан тартып диярлек өенә алып кирде. Теге ишек алдындагы ир кергәнче Зәлиянең колагына 1-2 сүз пышылдап өлгерде. 2 туган энем Шәриф, хатыны үлде 2 ел элек. Синең белән таныштырасым килә, диде күз кысып. Фәһимә шул арада киреп җиткән Шәрифне һәм Зәлияне шәй өстәле артына утыртты да, кинәт кенә килеп чыккан мөһим эшләре исенә төшеп, өйдән чыгып китте. Шәриф эшне кызу тотты. Мин синең хакта ишетеп беләм, диде ул. Күпне күрдең, бөгелмәдең, үзең турында сөйләмәсәң дә була. Зәлиянең сораулы карашын тоеп, үзе хакында берничә җөмлә әйтте. 2 ел элек тормыш иптәшен югалткан, үзенә тормыш көтәрлек, ышанычлы хатын-кыз эзли. Минем белән бик җиңел булмас шул сезгә. Тормыш йөгем бик авыр шул минем, дип кенә әйтә алды Зәлия. Мин җиңеллек кенә эзләүчеләрдән түгел, диде Шәриф. Башта берни дә вәгъдә итмәгән Зәлия, Шәриф белән аралаша, якынлаша торгач, элекке ире Айдарның куркыту, янауларына карамыйча, 2 баласын алып, яңа ире янына күчеп китте. Хикәяне Гүзәл Яппарова укыды.